5 январда Бойлар собасындағы Балалар ижат үзәгінің акытлар залында бірдәм Россияның яш гвардиясы соба жирле бүлекшәсе жирле штабы инициативасы белән яшьләр арасында киберфутбол буенча яңа ел парлы турниры булып узды. Соба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов турнирга тантаналы рәвештә старт бирде һәм катнашучыларга уңышлар теләде. Ул турнирны югары дәрәҗәдә оештыруны билгеләп үтте, район яшьләренә рәхмәт белдерде. Турнир Соба муниципаль районы башкарма комитетының яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге ярдәме белән үткәрелде. Соба районында киберспорт масса күләм спорт төренә әверелде. Киберспорт турнирларында Соба, Балтач, Арча муниципаль районнары, шулай ук Казан шәһәре яшьләре катнаша. Бу очрашуда алар катнашында узды. Юнәлеш киберспорт дип атала, ягъни виртуальный интерактивный вид спорта дип атала. Бу безнең рәсми төстә спорт Россия Федерациясының спорт министрлыгы тарафыннан рәсми төстә карар нигезендә безнең инде кертелде спорт төре буларак. Бүген менә безнең әлеге ярыш инде Собада ялгышмасам 18нче тапкыр уза. 17нче елдан бирле уздырып киләбез без моны. Монда инде яшьләр саны безнең артканнан арта бара. Бүген инде менә безнең Балтач егетләре, Казан шәһәреннән егетләр килде, Арча районының егетләре дә катнаша дип көтәбез. Үзебезнең Соба егетләр инде алар инде барысы да бик актив катнашалар. Көннән-көн безнең моның инде масштабын арттырырга тырышабыз. Егетләрне күбрәк җәлеп итәбез. Бүген дә менә безнең монда 36 кеше катнаша, 36 яшь кеше. Без инде парлы форматта оештырабыз моны, ягъни 2:2 форматында. Безнең инде хыялларыбыз да бик зур. Киләчәктә инде шушы быел булырмы, киләсе елга булырмы, Алла бирсә, шушы юнәлешне, шушы спорт төрен республика дәрәҗәсенә чыгарып, инде шушыны республика форматында Соба районында Соба кубогына инде без инде уздырырга дип хыялланабыз. Әлеге хыялларыбыз чынга ашыр дип уйлыйм. Турнир нәтиҗәләре буенча Соба районыннан Марат Гарипов, Казан шәһәреннән Рәдис Хафизов җиңүче булдылар. Икенче урынны Соба районыннан Айдар Фәхретдинов, Илфан Кәримуллин алды һәм өченче урынга шулай ук Соба районы егетләре Фәндүс Хәбибуллин, Фәнил Әхмәдвәлиев лаек булды.